Бірінші балалар каналы Муса Жәлил исеміндегі республика премиясы лауреаты Шаян ТВ-ға 5 яш толды. Шыл оңайдан Тотар дәулет опера һәм балет театрында өзгәріш жилі деген балалар концерті болып узды. Бейрәм мөхите тамашачы залына кергәнче башланан биредә кунакларны Шаян ТВ-ның геройлары, алып баручылары каршы ала. Теләк белдерүчеләр махсус әзерләнгән җирдә фотога да төшә алды. Шаян ТВ каналы 5 ел дәверендә балаларны, яшүсмерләрне төрле әкиятләр, программалар аша татар теленә кызыксыну уята. Бу турыда мөхтәрәм кунаклар да сызыклады. Беренчедән ихлас күңелдән менә 5 яшьлегемдән кадерле һәм бик кирәкле Шаяныбызны котлыйм. Әлеге чара республикабызның мәдәни тормышында мөһим вакыйга буларак 1000-гә якын сәләтле баланы бер мәйданчыкта җыйды. Шаян ТВ каналы телләр комиссиясе белән берлектә шактый гына проектлар булдыра. Тел комиссиясе белән шөгыльләнә башлагач, бу әти-әниләр дә бала күңеленә үтеп берлек без нинди проектлар белән ничек бу эшне гамәлгә куя алырлык икән, үтемле булу өчен дә бик эзләнгән идек һәм безнең бәхетебезгә каршы Шаяныбыз булуы. Бездә 1000-гә якын бала тупланган хәзер менә бу Шаянда. Һәм инде менә 5 елда 10 000 бала Шаян аша үтте. Татар телен өйрәтеп, татар мөхитен өйрәнеп, татар халкының тарихын өйрәнеп. Шаян ТВ барлыгы 20-дән артык тапшыру белән телевизор караучыларны сөендерә. Шулар арасында тәрҗемә ителгән мультфильмнар да бар. Гомумән, Шаян ТВ каналында балалар һәм яшүсмерләр өчен файдалы тапшырулар бихисап. Шуларның берсе Шаян балалар. Безгә бик күп сәләтле балалар, танылган шәхесләр килә, без алардан интервьюлар алабыз, алар белән таныштырабыз, танытабыз. Чөнки һәр яңа йолдыз минемчә танылырга тиеш. Шунсы да куандыра, юбиляр каналны хәтта ылы яшьтәге ханымнар да бик яратып карый икән. Бөтен тапшыруларны, киноларны, переводларын, аннарсын мультфильмнарны яратып карыйбыз. 5 еллыгы белән Шаян ТВ-ны тәбрик итәсе кирәк. Исәнлек, саулык булсын, озын гомерле булсын. Балаларга менә дигән тәрбия. Шаян ТВ-ны яратма мөмкин түгел. Беренчедән бу безнең телебезне, мәдәниятебезне, татар телендә тарихыбызны, гореф-гадәтләребезне яшьләргә, яшүсмерләргә, балаларга кичкенәдән җиткерә торган бердән-бер Татарстандагы телеканал. Кичәдә Сәйлән фестивале җиңүчеләре башкаруында җырлар яңгырады. Тамашачы игътибарына балалар җыры бәйгесендә катнашкан клиплар тәкъдим ителде. Динә Нәҗметдинова, Илдар Галиутдинов, Татарстан яңалыклары.